Кышлау авылында бүгенге көндә 500-гә якын кеше яши. Алар төрле милләт кешеләре. Милләттәшләребез арасында татар теленә булган тугрылык, мәхәббәт тәрбиянең нигезе. Фәрис Сиразетдинов элеккеге мәктәп директоры, хәзер мөселман җәмгыяте рәисе буларак, балалар тормышын җанландыру өстендә эшли. Алар өчен шугалак, чана шуы урыннары булдыруда ярдәм итә. Наши ребята ездили, значит, в Казань, в Татарстан отдыхать. В 95 году я стал директором школы и кирагиде кабинетной системы башланган иде. Вот менә бу татарский языкның кабинетін эшли башладык. Бергә укытучы иде Сиразетдинов Фәния Газизовна аның белән. 2012 елда бер төркем активистлар авылда җирле дини оешма булдыра. Утырышларының берсендә яңа мәчет төзәргә тәкъдим итәләр. Авылдашлар, якташлар ярдәме белән кышлау нуры дип аталган яңа Аллаһ йорты төзиләр. Биргән акчаны спонсоры безнеңке юк. Халыктан акча җыеп, бөтен нәрсәләрне менә шулай эшләп барабыз, Худайга шөкер. Шулай халык тикерсә күл була ди. Халыкта шундый мәкаль сүзләр бар. Конечно же, здесь мы не должны забывать, дай Аллах ему долгую жизнь, Амантулиев Гумировича. Конечно, его помощь, безусловно, конечно, помогал. Ну вот, до сегодняшнего, альхамдулилля, конечно, прихожан, это у нас местные жители. Наши прихожане, альхамдулилля, достаточно ходят, там учатся, они по воскресной школе у нас проводятся здесь. Это у нас Коран, вот, который я их нашел, вот, печать был, это 8 октября 1902 году это был. В Казани это печатается, Коран. Казанская басма? Да, Казанская басма, да, вот этот Коран, который сохранился, я их нашел внизу, там, старый мечеть в коробке. Кто-то их где-то там спрятал, я их там, ну, когда мы там порядок навели, я их там нашел, это Коран. Это 2 Корана. А это у нас 1913 года, это Карау у нас. Ну, тоже Казанская басма? Да, Казанская басма, да, это тоже, да. Вот в таком виде они, к сожалению, сохранились. Авылның беренче мәчетенең язмышы башка дини корамаларныкы кебек үк 30-нчы елларда ул китапханага үрелә. Дини йолалар яшеренгенә үткәрелә башлый. Бүгенге көндә исә иман нуры Кабат авылны яктырта. Ну, монда без инде столовый инде шундый. Столовый инде монда и как бы комната имама инде тахарат хана монда ясыйбыз инде. Мәчет сүзе гарәпчәдән тәҗрибә иткәндә Аллаһ мәрхәмәтенә өметләнеп, дугалар уку урыны дигәнне аңлата. Әмма хәзер ул масштаблырак төшенчә. Ул мөселманнарның мәдәни рухи үзәге буларак кабул ителә. Анда төрле дини бәйрәмнәр үткәрелә. Өлкәннәр һәм балалар дугалар укырга өйрәнәләр һәм вәгазьләр тыңлыйлар. Кемерово өлкәсенең Кышлау авылыннан Елена Сафиуллина, Татарлар.